Эй, ку-ку. Эй, кызым, сәгать биштә китап укымасаң инде. Әнә, акыллы кешеләр йоклыйлар. Арслан Газизов. Пару комментариев. Арслан Газизовның инстаграмы. Карарга ярамый. Аэропорт үз тормышы белән кайный. Duty free урынында Татарстан duty free. Безнең әйберләр җыелган. Киттек әле. Потопали ди. Кайчан бардың соңгы тапкыр Төркиягә? Турцию я первый раз лечу. Төркиягә беренче тапкыр? Да. Ну, а так он бывал на Мальдивах, Сейшелы, Сейшелы, тагын кая? Доминикана, Доминикана. Кипр, Ну, Агрызский район, деревня Ижбовья не был. Мамадыш. Мамадыше был. Мамадыш. Слышал, там Щас, Мамадыш. Вот, как сейчас помню, Мамадыш очень круто было вообще. Мамадыш круто? Очень круто. Круче, чем Мальдивы? Конечно. Мамадыш так круче, чем Мальдивы, поняли? Там международный аэропорт круче. Мамадыш это? Да. Между... Да, кстати. Ой, Таңсылу Булатовна. Кәефең төшмәдеме? Юк. Дүрт көн мәктәптә укымыйсың. Да? Шуңа күрә китабын алган әнә, укый. Ну все, главный автобус барасыз. Главный автобус. Килеп җиттек без, килеп җиттек без. Турциядә. Без Турциядә, да, вот так. Бер нәрсә дә үзгәрмәгән, бар да шул ук Таңсылу гына үскән. Вообще-то мин только ике сәгать. Киттек хәзер автобус белән отельгә. Отельләр буш диярлек, беркем дә юк. Кешеләр бик аз. Әле сезон башланмаган, сизелеп тора. Или монда гына шулай күренә. Ниһаять, Аллага шөкер, килеп җиттек без отелебезгә. Тансу Булатовна, отель ничек ошыймы сезгә? Бик матур отель. Бик матур, чын. Син, Зифа Булатовна да бар икән монда. Ардыгызмы, кызлар? Юк. Вообще-то арды. Әле бассейнда бер кеше дә юк. Без беренчеләр. Ашатабыз диделәр хәзер. Ашарга әзерлиләр бик каты. Бик матур отель. Вах. Шуңа без бик шат. Кеше дә күп түгел. Ә, диңгезгә дә бүген барып килергә кирәк. Я, килдек без диңгезгә дә. Халык бөтенләй юк. Чөнки әле сезон ачыла гына. Э, йөзүчеләр, чумучыларны шулай күреп булмый. Диңгез чип-чиста, әле пирста менә э, алган булганнар такталарны, әле аларны җәяләр генә. Инде әйтәм бит, яр буенда бөтенләй кеше күренми. Әле бәлкем иртәгә килер, чөнки әле бүген 30 гына бит. Иртәгә 1 май, инде халык иртәгә шыплап тулыр дип ышанабыз, бәлкем. Ну, тулмаса безгә әйтәләр бит, меньше народу, больше кислорода, да. Бик рәхәт. Шуңа диңгезгә чумып карарга кирәк. Ә, безнең еракта отель, таулар, матур, рәхәт, кыскасы. Якынлашып килүче 1 май бәйрәмнәре белән сезне, дуслар. Я, әйдә диңгезгә чумабыз. Мин карыйсы киләме, киләме? Амфитеатр. Бүген әлеге амфитеатрда сольный концерт белән Ләйсән Гимаева. Ә нишләп? Нәрсә, монда урыннар җитәрлек. О, ничә урын? 1 доллар, юк, 1 доллар гына аз була. Билетлар 10 доллар, яра 5 со скидкой. Килегез бүген кичтә. Я, беренче көн ахырына якынлаша. Беренче көн ахырына якынлаша. Менә безнең э, отель, менә без, галәп ташлап бит бөтен видеога. Менә мин, менә безнең отель, менә безнең бассейн, менә безнең э, менә безнең ашау, менә безнең ризык э, һәм башкалар. Шулай чыгаралар бит инде. Йо, йо, син әле. Ресторанга кергәч. Бөтен кеше шулай чыгара бит инде. Ай, ничек Әйдә, кайсыгыз бассейнга? Мин. Әйдә, разбежались, киттек бассейнга. И раз, два, три.